Assalamu alaikum hürmetli tamaşaçılar. Huzur TV kanalındağı Təmli bulsun degan tapşırığına rəhim etiniz. Bugün indi biz sizin bilen it bilen tutturulgan pomidorni pişiririz. Onun için bizge pomidor, it tartqıçaça çıqqan it kerek bulur, qaymak, soğan, yeşil təmlətkiçlər, tuz bırış indi hem tilek. Bismillah bizni aytib, Bismillahirrahmanirrahim. Soğandan işimizni başlayız. Soğanı vaklap turuyuz. Tilegi bulgan kişi ana it tartqıçaça da çıgara ala. Men indi ana bugün şulay kızdırırmın. Başta indi biz kızdırabız soğanı. Şulay. Tabağa indi ezgine may salabız. Hazır taba kızar Allah bilsin. Bizde yartı soğan jitip durur. Alıp koyayım eli. Yılata indi o soğan şulay. Men indi içine kabızıp koydum. 200 graduska koydum. Biz anarısın ana indi pomidorunu mişke koyarız. Menen bizim mişimiz kızıp tura. Soğanı ezgine kızdırabız. Soğan kızgan arada, mene şulay soğan yılata, pomidornun içine alabız. Pomidornun bizge iske ilişi kerek bula. Pomidor indi ol şulay oturup durarga tiyiş. Biz anın üstüne alabız. Hemekirin mene işin çıkarabız. Yırtmış ağına indi, tırışlık kerek bula elbette. Hoş su ülmesinde indi elbette. Tırışıp işlemesen bir nersede bulmay. Tehe tatarkalık mekali var biteli ol. Tırışkan tabardı, taşka katak kağardı. Mene şunun gibi indi o. Her işinin de şulay. Üzünün bir jayı var. Gailemni temli ittirip aşatasım kilse. Mene şulay ittirip temli ittirip ezirlerge turu kile. Kunaklarını indi elbette. Bu herken aşağı oturatırgan rizik tügel. Mene şulay minanın işini aldım. Bizge indi elbette kapkaçı da kerek bula. Biz anı ırgıtmıyız. Mene indi bizim soğanımız kıza başladı. Özürek bıçak bilen de kesip jibereyim eli. Şulay. Biz indi Allah birsa köp riziklarını, Xuday isenliklerine birip, şulay Huzur TV'da da işlerge Xuday nasip etsin. Tıyınvıdın indi biz Təmli bulsun degen rubrikasını alıp barabız. Manzara tapşırığında. Anı indi elbette. Her bir men indi jengil riziklarını gına көрсәтергә тырышам. Televizorның bit indi qayсы kanalını açmısın, kim gine, нәрсә gine pişirmi. Her bir artist da pişire. Men indi şulay jengil bulgan riziklarını gına көрсәтергә yaratam. Tırışam. Mene Hoca Bike'nin soğutqıçtan ibarı
Bugün indi менә мин сыр ите алдым. Аны шул ук тауык ите белән дә әзерләп була. Менә нәкъ шул әйткәнемә кире кайтам. Суыткычта нинди ризыгыгыз бар, шунардан теләге булган кеше, фантазиясе булган кеше һәрбер хуҗабикә тәмле ризыкларны пешерә ала. Хәзер без фарш белән бергә помидорны да салып бергә кыздырабыз. Ул шундый сусыз гына, тәмле генә булыр, Алла бирсә. Менә бу урта тешләрен без әле әзрәк турап җибәрербез. Шулай. Булары безгә кирәк була. Әйткәнемчә. Һәм инде без хәзер фаршыбызны салабыз. Шундый яшелчәле, итле тутырган помидор була инде бу. Хәзер шулай. Мин инде менә шулай кашык белән фаршны изеп торам. Ул пешкән вакытта, әгәр карамасаң вакытында ул түрләнеп китә. Анарысын инде ул матур булмый помидор эчендә. Менә мин аны шулай әзрәк изәм. Түрләнеп китмәсен инде ул. Менә шулай хәзер безнең кайнап чыгып пешер, Алла бирсә. Әлбәттә инде без тоз салабыз. Һәм борыш. Борышны инде мин әйткәнемчә шулай яңа гына тиелгән борыш салам. Аның исләре шундый тәмле. Шулай кара борыш сиреп җибәрәбез. Инде теләге булган кеше сарымсак та исти ала. Менә шундый безнең фаршыбыз. Теләгән кеше монда инде диге дә сала ала, диге белән дә була бик тәмле. Кемнең хуҗабикәнең ничек итеп фантазиясе уйный, менә шулай әзерләп була инде. Менә мин сүндердем. Менә бу помидорларның суларын гына карагыз әле. Күпме су. Шулай булырга тиеш микән ул? Һәм инде әзер фаршыбызны без помидорлар эченә салабыз. Өстенә сыр салсагыз да була. Мин инде бүген шундый җиңел генә ысулны күрсәтәм. Без помидорлар пешкәннән соң аны каймак белән ала бер табынга бирәбез.
Менә шулай, безгә инде капкачлары кирәк дип әйттем. Хәзер помидорларыбызны шулай гөмбәләр кебек каплап куябыз. Булсын, булды, булмында. Табаға әз генә су салабыз. Һәм Аллаға тапшырып, кайнар мишкә 10-15 минутка куябыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Менә инде безнең вакытыбыз үтте. Тәмле ризыгыбызны миштән чыгарабыз. Студияга шундый тәмле исләр чыкты. Менә әйтеп аңлатып булмый инде аны. Менә карагыз әле, менә нинди матур бит ул, менә. Кемнәргә шаган бу шундый матур? Субханалла. Хәзер инде без аны табынга бирәбез, Алла бирса. Менә шундый үзенчәлекле, үзе җиңел дә әзерләнә торган ризык булды бу. Егылма инде син, төз утыр, тур утыр. Әшесен генә куйым әле. Әзрәк укроплар белән шулай бизәп куйыйк. Бераз турап сибеп тә җибәрик әле. Әле бит ул ризык тәмле генә түгел. Табынга биргәндә матур иттереп тә бирелергә кирәк. Безнең монда шундый петрушка да бар әле, бик матур. Менә инде хөрмәтле тамашачыларым, каймагын өстенә сипсәгез дә ярый. Берәр кечкенә савыт белән тәлинкә кырыена куйсагыз да ярый. Мин инде шулай менә шулай өстенә куясым килә. Һәм ашып шулай әз генә ит өстенә дә саласы килә. Менә шулай. Мин дә бераз укропны тагын истәп җибәрим әле. Ит белән тутырылган помидор өчен 4 помидор, 1 килограмм фарш, 1 суган, 1 стакан каймак һәм тәмләткечләр кирәк. Менә хөрмәтле тамашачыларым, шундый матур, шундый тәмле помидордан иттән әзерләнгән ризыгыбыз әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Ходай Тәгалә сезгә матур, озын гомерләр биреп, тәмле ризыклар ашарга насыйп итсен.